Мин Азнакай районы Ирекле авылыннан Зөһрә Асгадуллина. Муса Җәлилнең вахшат шигырен сөйлим. Алар җыйнап аналарны, балаларны кырга кудылар. Казыттылар чокыр, ә үзләре читтән көлеп карап тордылар. Аннан соң чокыр кырыена тезделәр дә хәлсез халыкны. Зур борынлы, ямьсез, бакыр күзле исерек майор өскә калыкты. Көн яңгырлы иде. Берсен-берсе өтә-төртә кургаш болытлар иелделәр җиргә. Юк, бу көнне мин мәңге онытмам. Үзем күрдем, үз күзләрем белән үкереп акты ничек елгалар. Балалар күк ничек үкси яшен түкте, ярсып җир ана. Үзем күрдем, ничек моңлы кояш болыт аша җиргә сузылып үксеп үкте үзенең балаларын, соңгы кабат кысып суырып. Нәфрәтеннән, йөрәк ачысыннан көзге урман шашып шаулады. Ишетелде калын бер имәннең авыр сулап җиргә ауганы. Яшь балалар куркып аналары итәгенә елап ябышты. Мылтык тавышы кисте карт ананың йөрәгеннән чыккан каргышны. Бер кичкенә бала яфрак төсле калтыранып, төелеп яшенә, анасының итәк арасына бөдрә чәчле башын яшерә. Ул сарыла шашкан анасына, нәни күңеле сизә күрәсең. Аталар бит әнием, яшер мине, әнием бәгырем, килми үләсем. Ана иелеп ике кулы белән күтәрде дә җирдән баласын, күкрәгенә кысты һәм мылтыкка каршы тотты йөрәк парасын. Бала кинәт аңа ыргытылды. Ачы тавыш өзде йөрәкне. Минем яшисем килә. Әнием, җибәр, әнием җаным, бәгырем, кирәкми. Курыкма балам, хәзер бетә. Йом күзеңне, күзең күрмәсен. Түз балам, хәзер авырттырмас да. Балаш тереләй җиргә күммәсен. Бала йомды күзен. Ак муеныннан кызыл тасма төште сарылып. Ауды җиргә бергә ике тормыш, бер-берсенә ябышып, сарылып. Күк күкрәде кинәт, җил сызгырды, җил елады кысып тешләрен. Нинди ачы бу яшь, нинди кайнар. Нишләдең син җирем, нишләдең? Әйт син миңа, миллион еллар яшәп, син бакчалы, күлле, чәчәкле, күрдеңме тик бер кат үз гомреңдә мондый хурлык, мондый вахшәтне? Күтәр илем хаклык байрагыңны, буяп җирнең канлы яшенә. Үлем булсын нуры, ана каны, бала каны эчкән вахшигә.